Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, Олғатаба койбір темалар турында. Фейерверклар һәм салютлар контроль астында. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре рейд үткәрделәр. Татарстанда Африка дуңгыз чумасы ачыкланган. Шолда сату алдыннан ит продукциясын нинди тикшерүләр уза. Татарстанда яшәүче тагын 103 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолыда коронавирусның 13 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 24 декабрьгә Татарстан буенча барлыгы 12583 авыру очрагы теркәлгән. Аларның 10574 терелгән, 19-ы узган тәүлектә. Яңа ел бәйрәмнәрендә ковид авырулар белән эшләүчеләргә түләүне арттырачаклар. Медицина хезмәткәрләренә өстәмә түләүләр икеләтә арттырылып түләнәчәк. Бу хакта Россия президенты Владимир Путин белдерде. Апрельдән башлап коронавируслы авырулар белән эшләүче хезмәткәрләр махсус түләүләр ала. Табибларга 80 мең сум, урта медперсоналга 50 мең, кече медперсоналга 25 мең сум акча түләнә. Ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре ай саен табиб 50 мең сум, кече һәм урта персонал шулай кошыгыч ярдәм йөртүчеләре 25 мең сум ала. Фейерверклар һәм салютлар контроль астында. Бүген гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре пиротехника сату нокталарын тикшерделәр. Шулай ук санкцияләнмәгән сәүдәне ачыклау буенча рейд үткәрделәр. Комсомол базары территориясендә тикшерү барышын безнең төшерү төркеме дә күзәтте. Хлопушкалар, петардалар һәм бенгалютлары сатыларга мөмкин булган сәүдә нокталары контрольда тотучылар исемлегендә беренче булып тора. Здравствуйте. Профилактический рейд проводится. Выявление камер. Что не продаете? Знаете, что нельзя? Знаем. Рейд кысаларында төсле утлар һәм башка шундый бәйрәмне бизәү әйберләре сату урыннарында да зур игътибар бирелә. Сыйфатсыз продукция теләсә кайсы вакытта янгынга китергә мөмкин. Ишек алдында бәйрәм салюты исә чын коралга әвереләчәк. Янгын сөндерүчеләр сүзләренә караганда, еш кына кешеләр үзләре гаепле. Петарды һәм салютлардан файдалану өчен мәҗбүри шартларның берсе аларны тигез тотрыклы өслеккә кую. Шулай ук кар булуына шарт һәм аларны махсус майданчыкларда гына кулланырга кирәк. Әмма күпләр бу кагыйдәләрне утәми. Хоть будем знать, где можно это взрывать, где нет. Конечно же. Нет, мы никогда не покупаем. Нам и так весело. Да. Ну уж маленькие хлопушки-то уж. Все равно детишкам, мы же в деревне живем. Бүген Комсомол базары территориясында фейерверкларны санкциясыз сату очраклары ачыкланмады. Тик гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре сатучыларга тагын бер тапкыр инструктаж үткәрделәр. Янгын куркынычсызлыгы таләпләре һәм хокук бузулар өчен штрафлар турында искәрттеләр. Административные штрафы на граждан во время особо противопожарного режима предусмотрены по части 2 статьи 20.4 от 2000 до 4000, на должностных лиц от 15 тысяч до 30 тысяч, на юрлиц от 200 тысяч до 400 тысяч. Мы у нас как администрация хотим вам оставить памятку о мерах пожарной безопасности при использовании пиротехнических изделий. Размножьте, оповестите всех, потому что посмотрели. Мы ежедневно делаем обход. У нас есть охрана, которая тоже следит за этим. У нас есть 2 павильона, один из них продукты питания, другой вещевой рынок. Ни в одном из них пиротехнических изделий не продается. Бүген Татарстан территориясында 10 гыйнварга кадәр гамәлдә булган янгынга каршы режим 1-3 класс куркынычы булган пиротехниканы куллануны тыя. Бәлик булмаган балалар тарафыннан пиротехник эшләнмәләрдән файдалану ачыкланган очракта ата-аналарга 2000 сумнан алып 4000 сумга кадәр штраф яный. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Олабуга районында Африка дуңгыз чумасы ачыкланган урыннарда малларны хуҗаларыннан ала башлаганнар. Территорияда район дәүләт ветеринария берләшмәсе хезмәткәрләре дә эшли. Танай авылында яшәүче бер хатын кызның бу хәл турында белеп, малларын суеп, итнең бер өлешен чаллы кешесенә сатуы билгеле булды. Хатын кыз сүзләренә караганда, дуңгызлар ябык урыннарда торган һәм алар эширне йоктыра алмый. Чалда сату алдыннан ит продукциясын нинди тикшерүләр уза. Толырак калдагы материалда. Бүген безнең төшерү төркеме шәһәрнең ире базарларының берсендә булды. Монда барлык ит әйберләре терлек чалу пунктларыннан, нигездә Тукай районыннан килә дип хәбәр итте базарның ветеринар-санитария экспертиза лабораториясе мөдире. Ит тиешле документлар белән китерелә. Шул исәптән Африка чумасына анализ нәтиҗәләре белән дә. Сначала обследуем санитарно-гигиеническое состояние транспорта, термометром измеряем
температурный режим, соблюдение температурных режимов, затем соответствие количества, массы поставляемой продукции сопроводительному документу, соответствует ли все в порядке. Сравниваем клеймо. Клеймо должно быть обязательно читаемое, и соответствует ли оно клейму, указанному в сопроводительном документе. Afrika şuması aşıqlanуға qaramasdan doңғыз etine ihtiyaç kemimedi deb сөйлей сатушылар. Киресенчә күпләр яңа елга әзерләнә һәм бер юлы берничә килограмм сатып ала. Только что покупатель подошел, у меня спрашивает, у вас, говорит, такой случай, говорит, вы слышали? Мы даже не слышали. Еще люди, никто не знает покупателей. Так нормально, Аллаху шукр. Берут, вообще хорошо берут. Африка доңғыз шумасы кеше өчен куркыныч түгел, әмма әлеге вирусны йөртүче доңғызлар өчен ул үлем белән тамамлана. Передается чаще всего от зараженного животного. Другие животные могут быть только переносчиками, они не болеют. После заболевания пораженное животное где-то в течение 3-5 суток оно уже чаще всего умирает. Для человека данное инфекционное заболевание, оно прямым образом не опасно, но запрещено употребление мяса, сала, субпродуктов от зараженного животного к употреблению в пище. Доңғызларда Африка шумасы барлыкка килүдән зыян күргән гаиләләргә исә компенсация түләнергә тиеш. Һәр килограмм ит өчен хуҗалар 105 сум акча алачак. Хәзерге вакытта комиссия карары нигезендә инфекция чыганагыннан 5 чакрымлы зонада кеше һәм хайваннарның үтеп керүен чикләү өчен полиция постлары куелган. Кырый хайваннарны тоту өчен аюучылар төркемнәре тупланды. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Өйдә шин музей шәһәр балалар сараенда шөгыльләнүче укучыларның берсе мөмкинлекләре чикле булган балаларга сәнгатькә якынрак булырга мөмкинлек бирүче проект булдырган бисер һәм кагаздан ясалган эшләнмәләр, кул астындагы әйберләрдән булдырылган йомшак уенчыклар, булар барысы да хәзер өйдән өйгә күчеп үзләреннән соң бары тик уңай хис кичерешләр генә калдыра алачак. Карина Мирзаевага 15 яшь, мәктәптә укуны волонтерлык белән бергә алып бара. Ул үзенең идә музей социаль проектын тормышка ашырган. Аның кысаларында авыру балаларга сәнгать белән мавыгу мөмкинлеге бирелә. В нашем детском ордене милосердия есть 100 детей с ограниченными возможностями здоровья. И при реализации проектов мы приглашаем их на мастер-классы и мастерские. Но есть и дети, которые не могут приходить, а могут находиться только дома, вот получается в кровати. И поэтому к нам пришла идея приходить к ним и показывать им экспонаты из наших музеев, чтобы они тоже вовлеклись в добровольчество. Доброволец России 2020 проекты иң яхшы волонтерлар практикалары бөтен Россия конкурсында җиңүче булды. Бүләкләр тантанасы без бергә онлайн марафоны кысаларында узды. Было более 53 тысяч участников. И вот среди этих 53 тысяч было выбрано 110 призеров. И вот эти люди собрались в этом году в Москве. Мы все болели, мы смотрели, мы были участниками этого марафона. 2 дня он длился, и на второй день было награждение нашей номинации. Күчмә күргәзмә коллаж җыя бара һәм киләчәктә мөмкин кадәр күбрәк балаларны үзенә җыярга планлаштыра. Лилия Гатина, Диана Мулярова, Айдар Мусин, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мине Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Здоровые кости и суставы – залог бодрого самочувствия. Санаторий Шифаласу и Жминводы предлагает уникальные лечебные программы опорно-двигательной системы, здоровых суставов и легкой вам походки. Компания «Татагрегат» осуществляет ремонт и балансировку любых карданных валов. Телефон в Челнах 21 13 15. «Татагрегат» – надежное решение. Лазерная коррекция зрения. Хирургия катаракты. Клиника лазерной хирургии глаза доктора Казакбаева.